Исәмсез яңалыклар программасы карыйсыз. Студияда мин Румил Карамиев. Игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. Кор һәр вакыттагыча көтмәгәндә яуды. Автомобильчеләр зорлана, юлчылар аклана. Штрафта аларны куркытмый балыкчылар боз өстенә чыгуларын дәвам итә. Әниләр көне алдыннан Кама балалар медицина үзәгендә 3 игезәк сабый дөньяга килде. Яңа туган кызларны Гүзәл Шихапова күреп кайтты. Иске Абдул җирлегендәге чигелгән 50 мендәр арасында иң кичкенәләре менә шушылар. Биредә тагын нинди эшләр бар? Бу турыда Илсия Валиуллина белеште. Шәһәрдәшләр корны көтеп алсалар да, кой берәүләр өчен мондай һава торышы уңайсызлыклар тудырды. Кор кичә төнлә ява башлады, берничә сәгать эчендә аның калынлыгы 15 сантиметрга кадәр җитте. Метеорологлар аны алдан ук кисәттеләр. Юлчылар да кор явасын белеп торды. Шулай да иртән җәяүләр дә, машина йөртүчеләр дә эшләренә соңга калды. Корны чистартырга иртәдән үк ишегалды җыештыручылар чыкты. Төш вакытына күп кенә комплексларда тротуарлар чистартылып беткән иде. Иртә белән начары йөрергә. Менә хәзер больницадан кайтам, юллар чистарган, әйбәт. Йөрергә була. Машина йөртүчеләр иртән үзләренең транспортын кор астыннан диярлек казып алды. Хәтта йөк машиналары да урыннарыннан авырлык белән кузгалды. Снега много. Как всегда, неожиданно снег выпал, и, город опять, к этому снегу не готов. Пару раз, в пробках простоял, минут на 30. Әмма юлчылар бар көчләренә эшләүләре хакында хәбәр итә. Кор чистарту техникасы юлларга төнлә чыкты. Барлыгы 65 берәмлек техника проспектларны кордан арындырган. Иртәнге 6дан аларның саны 8%-га җитте. Королевдан бигә менә остановочный гармоннарны чистартабыз. Автомобиль юллары предприятиясе җитәкчесе әйтүенчә, юлчылар мондый һава торышына әзер иде, шулай да техника җитеп бетми дип белдерде. Если при нормативе Шәһәр нормативы буенча карасаң, бездә 430 берәмлек техника булырга тиеш. Бу яңалык түгел. Бүген безнең оешмада 156 берәмлек техника. Әмма юллар чиста булсын өчен без булган барлык техниканы бөтен көченә кулланачакбыз. Кор чистартуга проспектларда калган машиналар кумачаулый. Бүген мондый автомобильләрне штраф стоянкаларга озаттылар. Әгәр машина хуҗасы эвакуатор алып киткәнче урынга килеп җитә икән, барыбер 2000 сум күләмендә штраф салына. Тиешле урынга куелмаган йөк машиналарын махсус эвакуатор алып китәчәк. Фәрида Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шикле тыйылган төргәк күреп коткаручыларга хәбәр итәләр. 20 йортының 8-нче подъездында тиз арада ашыгыч ярдәм һәм коткаручылар, полиция, газ хезмәткәрләре, кинологлар килеп җитә. Нәтиҗәдә пакетта кием булуын ачыклыйлар. Бирдә яшәүчеләр гадәттә күрше подъездда торучылар үзләренең чүпләрен шулай теләсә кая ташыйлар дип белдерделәр. Почти каждый день 7-й подъезд к нашему. Көн саен диярлек 7-нче подъездда яшәүчеләр үзләренең чүпләрен безнең подъезд ишеге янына куеп калдыра. Алар чүп түгел өчен үзләре ягыннан ишеген ачмыйлар. Безнең подъезд чүплеккә әйләнеп бетте. Получается, даже не приятно. Шоулар соңгы арада бик игътибарлы дип билгеләп үтә хукук сакчылары. Көн саен полиция пультына шикле төргәк табылу хакында 1-2 шундый хәбәр килеп тора. Хукук сакчылары андый чиракларны оператив рәвештә тикшерә. Боз нык түгел, шуңа да карамастан балыкчылар мавыгыларыннан баш тартмый. Бүген кече суднолар дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре, Комсомол районы администрациясе хезмәткәрләре белән берлектә рейдка чыкты. Белгечләр кагыйдәләрне беренче тапкыр бозучыларны кисәтү белән шикләнсә, кабат тотылганнарга инде штраф яный. Боз 7 сантиметрдан да юқарак икән, аңа керергә ярамый. Моның өчен 1000 сум штраф каралган. Рейд барышында хезмәткәрләр саклык чаралары турында да искәртте. Если вы провалились под лед, Боз астына төшеп киткәнсез икән, паникага бирелмәгез. Гәүдәгезне боз өстендә булырлык итеп борырга тырышыгыз. Кулларыгызны ике якка каратыгыз. Мөстәкыйль рәвештә чыгарга омтылырга кирәк. Чаллыда бүген Ислам дөньясы исемле китап күргәзмәсе ачылды. Анда Чаллы, Казан, Түбән Кама, Мәскәү шәһәрләрендә нәшер ителгән дини әдәбият тәкъдим ителә. Бу зур чараны Татарстан Диния нәзарәте, Чаллы мактасибәте һәм хәләл үзәге оештырды. Чаллыда мондый чара беренче мәртәбә үтә. Милләттәшләребезнең дини китапларга ихтыяҗы зур. Күргәзмәдә 10-га якын нәшрият катнаша. Бу үзебезнең Ислам нуры үзәге Тәүбә мәчете, Ак мәчет мәдрәсәсе басмалары, Мәскәүнең Мәрҗәни, Казанның Хызыр, Түбән Каманың Рисалә кебек нәшриятлары продукциясе. Алар барысы да укучыга ислам дине хакында дөрес мәгълүмат ирештерә. Танылган автор, табиб, терапевт, мөгаллимә Галима Харисова үзенең китапларын үзе тәкъдим итте. Коръән уку кагыйдәләре
һәм медицина минем ике өлкәдә китапларым чыга. Хәзер иң өр-яңа китапларым Коръан уку дәресләре һәм чтение священного Корана дигән китап. Күргәзмәдә шу тантанасында Татарстан дини нәзарәте, Чаллы мөхтәсибәте, Хәләл Үзәк, Чаллы шәһәре җитәкчелеге, күрше-тирә район мөхтәсибәтләре башлыклары катнашты. Күргәзмәләр бик кирәк дип әйтер идем, чөнки китаплар һәм umuman шушы китапларда саклана гыйлем. Чыгыш ясаучылар барысы да Хәләл Үзәкнең 1 еллык эшчәнлеген уңай бәяләделәр. Чыннан да заманча бинада хәләл сәүдә итү өчен бөтен уңайлыклар бар. Намаз залы, тәһарәтханә эшли. Биредә мөселманнар өчен йөзләгән төрдә хәләл ризык, кием, салым, көнкүреш әйберләре, сувенирлар, дини әдәбият тәкъдим ителә. Бүген ачылган китап күргәзмәсе дә нәкъ менә халык соравын исеккә алып оештырылды. Ул тагын 2 көндә дәвам итәчәк. 28-29 ноябрьдә китап сөючеләрне авторлар Галима Харисова, Идрис Галәүддин, Малик Ибраһим белән кызыклы очрашулар көтә. Ислам дөньясы китап күргәзмәсе Яңа шәһәрнең 27-нче комплексындагы Хәләл Үзәктә эшли. Римма Әхмәтова, Илнас Тимербаев, Яңалыклар. Әниләр көне алдыннан Камы балалар медицина үзәгендә 3 игезәк сабый дөньяга килде. Яңа туган кызларны Гүзәл Шихапова күреп кайтты. Иске Абдул җирлегендәге чигелгән 50 мендәр арасында иң кичкенәләре менә шушылар. Биредә тагын нинди эшләр бар? Бу турыда Илсия Валиуллина белеште. Ярмарочный клуб представляет праздничная выставка белорусских товаров на площади УДК КамАЗ с 24 по 30 ноября. Натуральные колбасы, вкуснейшие конфеты, посуда, обувь и одежда, текстиль и трикотаж. Аденома, простатит, выход есть. Эритон – урологический аппарат для лечения мужских заболеваний. Звоните 8 800 555 62 72. Круглосуточно и бесплатно. Эритон – ключ к мужскому здоровью. Только 1 декабря. Выставка-продажа аппарата Эритон в ШШК с 12 до 13 часов. Только 2 дня, 28 и 29 ноября, суббота и воскресенье. Город Набережные Челны. Выставка-распродажа обуви едет к вам. Цены пополам. Более 30 производителей из России и Европы. Скидка 50% на всю мужскую и женскую обувь. Весь размерный ряд, особенно на широкую, полную ногу. Обувь для комфорта, для повседневной жизни. Минимальные цены на качественную обувь. Цены пополам. Город Набережные Челны, ДК КамАЗ, 2 этаж с 10 до 19 часов. Цены пополам. Приглашаем на городскую ярмарку «День ипотеки» 29 ноября с 9 до 16 часов в КДК КамАЗ. Полная информация по вопросам приобретения жилья. Бесплатные консультации представителей банков, агентств недвижимости, строительных и страховых компаний. Сез Яңалыклар программасы карыйсыз, дәвам итәбез. Камы балалар медицина үзәгендә Алабугада яшәүче хатын-кыз 3 игезәк бала тудырды. Соңгы 5 ел эчендә бу шәһәрдә 5нче очрак. Гаиләдә сабый туы 10 ел көткәннәр 25 ноябрь көнне яшь парның хыялында тормышка аша. Яңа туган кызларны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Со временем научимся, привыкнем, будем различать. Самое главное, чтобы они были здоровы, крепкие, долгожданные наши детишки. Арина белән Дарина бер-берсенә су тамчысы кебек охшаган. Әлегә аларны аермыйм дип бәхетләни. Кира кечкенә сеңелләре кебек ди. Беренче үзидә 3 бала буласын белгәч, Екатерина һәм аның иптәше сөенгән. Башта балаларның берсе малай була дип әйткәннәр. Соңгы үзидә өчесе дә кыз буласы билгеле булган. Папа счастлив, говорит, буду жить в бабском коллективе. Әтиләре шат кызлар арасында яшәячәкмен ди ул. Кызларны ярата, кыз туын теләгән идек. Хәзер эшләтә бәхет. Аннары малай артыннан да барырбыз ди. Мин кызлар да җиткән дим. Екатерина Алабугада яши, баланы Чаллыда табырга дип хәл итә. Аны берничә атна алдан күзәтү астына алалар. Балалар операция ярдәмендә дөньяга килә. Операция длилась 25 минут. Операция 25 минут барды, тиз үтте. Екатеринаның сәламәтлеге яхшы. Операциянең уңышлы үтүе күбрәк әлеге факторга бәйле. Шуңа күрә бала табырга җыенган хатын-кызлар сәламәтлекләрен сакласын иде. Әлеге кызлар күвезларда, алар бераз алданрак туган, әмма реанимация бүлегендә тикшерү өчен генә сабыйлар үзләрен яхшы хис итә. Вес хороший, сидите больше. Авырлыклары яхшы, һәрберсе дә 2 килограммнан артык. Әниләренә афәрин яхшы тукланган. 34-35 атналык балалар өчен авырлыклары әйбәт. Реанимация бүлегендә кызлар 1-2 көн булачаклар. Аннары бәлки бераз авырлык җыер өчен яңа туган сабыйлар бүлегендә бераз торырга туры килер. Бик тиздән алар өйләренә кайтачак. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар.
Бала тудыр йортыннан яш әнилер моторлық салонда болғандай шықты. Якынашып келуші әнилер бейрем оңайынан кам балалар медицина өзәге хатын кызларга шундый бүләк әзерләде. Визажист яш әниләргә макияж ясады. Әнилер өчен мондый бүләк көтелмәгән булды. Сөйнечләрендә яшермәделәр. Her bir hatan kızın motor bulası kile indi. Bizənib, çeşlərini yasab, irlərimizni siyindirib, әтiyənilərini siyindirib, motor bulup çıxasımız kile indi, əlbəttə. Хороший специалист. Самой времени нету, к сожалению. Всегда так красиво красится, ухаживает за собой. Всех поздравляю с Днем Матери. Желаю всем крепкого здоровья. И мамочкам, и детишкам. Иртәнге ашлар файдалы дип белгечләр, әмма күбебезнең йокыдан торага ашырга әзерләргә я вакытыбыз юк, я тәмле пешерә белмибез. Хәбәрчебез эшкә барыр алдыннан кайсы җирдә шәйләп алырга мөмкин булуын белеште. Яңа ачылган Санта-Барбара Лаунж ресторанында өйдәге кебек җылы атмосфера хөкем сөрә. Бирегә килүчеләр чәй өстәле артында сөйләшеп утыралар. Немного мест, где в городе. Шәһәрдә уңайлы атмосферада иртәнге ашлар тәкъдим итүчеләр аз. Без иртәннән алып кичкә кадәр эшлибез, җомга, шимбә көннәрендә иртәдән иртәнгә кадәр. Ресторанның интерьерыннан ук өйдәге кебек җылылык бөркелеп тора. Алт өстәге пианино, уенчык аюлар, япмалы креслолар. Бинага килеп керү белән кул эшләре игътибарны җәлеп итә. Здесь очень уютно. Биредә бик уңайлы сөйләшеп утырыр өчен дә шартлар бар. Өстәвенә бик тәмле пешерәләр. Миңа монда бик ошый, мин дусларым белән монда тагын киләм. Ресторанның кухнясы тәмле ризыкларга бай. Ланч ресторан кунакларны инде бүгеннән үк кабул итәргә әзер. Фәридә Собирҗанова, Алексей Иванов, яңалыклар. Бүген безнең телекомпания хезмәткәрләре балалары белән бергәләп 54-нче комплекста урнашкан балалар йортына барды. Әниләр көне уңайнан оештырылган әлеге очрашуда хәбәрчебез Лейсен Ханова да катнашты. Нарасыларга күңел җылысы бүләкләр һәм күчтәнешләр. Иртәнге сәгать 9-да biz инде балаларыбыз белән бергәләп төркем бүлмәсенә аяк бастык. Бердә 8 малай һәм кыз, иң кичкенәсенә 4 ай, иң зурысына 4 яшь. Валентина Мочалова учреждениедә инде 18 ел тәрбияче булып эшли. Ел саен 10-га якын сабый гаиләле була ди ул. Кунаклар да биргә еш килә. Гости к нам приходят постоянно. Яңа елга кайбер елларда 7-шәр чыршы бизибез, иганәчләр ярдәме белән шулай бәйрәмнәр оештырабыз. Ә инде кунакка бүгенгедәй балалар килгәндә, сабыйлар тагын да ныграк куана. Безгә ешрак килсәгез иде. Балалар бер-берсе белән бик тиз генә уртак тел тапты, кызыклы шөгыльләрне тагын да якынайтты. Без балалар белән таныштык, һәм алар белән уйнадык. Biz resim yasadık, basenler bile yasadık. Babam beni kuşadık, ben burada yana dostlar taptım. Ben burada don kiyem. Дөньяда имен булмаган гаиләләрдә тәрбияләнүче төрле сәбәпләр аркасында әти-әнисез калган ятим сабыйлар да бар. Аларга игътибар һәм наз кирәк. Балалар моны кичкенәдән аңлап үсәргә тиеш. Мондый балалар йортына килү безнең инде балаларыбызга гына түгел, үзебезгә дә зур тәэсир итә. Без тәрбияләгән балалар ана хакын хаклап, гаиләнең бөтенлеген, аның бәхетен, аның рәхәтен тойсыннар иде. Балалар йорты белән алга таба да элемтәне өзмәячәкбез. Лейсен Ханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Балалар йортында бүген бөтен Россия конференциясы үтте. Ул үсештә тайпылышлар булган сабыйларга алдан ярдәм күрсәтү дигән темага багышланды. Биргә төрле төбәкләрдән логопедлар, опека бүлеге белгечләре, балалар йортында эшләүчеләр, табиблар җыелды. Конференциядә шулай ук балаларны гаиләгә урнаштыру, соңыннан ата-аналарга һәр даим ярдәм күрсәтү кебек мәсьәләләр дә күрсәтелде. Во-первых, это обмен опытом. Әлеге конференциянең максаты төрле учреждениялар һәм белгечләр белән бердән тәҗрибә алмашу булса, икенчедән мөмкин кадәр күбрәк балаларны гаиләле итү. Шул ук вакытта балалар йорты проблемаларына җәмәгатьчелекне дә җәлеп итәргә телибез. Әниләр көнен бүген зурлап авылларда да билгеләп үтәләр. Иске Абдул җирлегендә бу көнне әниләр һәм әбиләр үзләренең осталыкларын күрсәтә. Җырлый-җырлый шигү шигеп каршылайлар әлеге бәйрәмне. Шушы йортта бер үйдем торам. Балаларым жыл сайын кайтып йөриләр. Өлгөр, җитез, Асия апа бер үзе яши. Кызлары барысы да укытучылар, тормышта. 9 оныгы, 3 оныкчыгы бар. Күзләре дә яхшы күрә, дини китаплар укый, бәйләргә, шигәргә ярата. Мәк чәчәге, менә бу мәк чәчәген 70 яшымда чиктем. Балаларым да кул эшләрен бик оста беләләр.
бәйлиләр, шигәләр. Аллаға шөкер, еллар гына тыныш булсын, килеп китеп йөриләр, булышалар. Иске Абдул җирлегендә менә шундый сокланырлык әниләр яши. Авылда 398 хуҗалыкта 924 кеше яши. Биредә урта мәктәп, 2 балалар бакчасы, элемтә бүлеге, 2 китапханә, музей, 1 авыл клубы бар. Мәдәният йортында атна дәвамында әниләр көне уңаеннан төрле чаралар үтә. Иске Абдулның асыл яр ансамбль авылның йөзек кашы. Россиядә һәр ел сайын ноябрьнең соңгы ял көнендә әниләр көне билгеләп үтелә. Мәдәният йорты сәнгать җитәкчесе Кәүсәрия Сиддикова тырышлыгы белән бу уңайдан биредә 500-гә якын чигү эшләре күргәзмәсе эшли. Урамда кыш, салкын, минем кулымда бияләй, әмма гади түгел, кайнар таба тоткыч. Ә икенче ягында үзенчәлекле палас чигеше. Минем мендәркәйләрем, сез минем беренче мәртәбә чиккән чигешем булса, хәзер мин 20 мендәр белән кызлар бирдем инде уже. Чигү кешегә сәләтне арттыра, хәсрәтләрне оныттыра, ял итәргә мөмкинлек бирә. Хәзер балаларыма оныгыма өйрәтәм. Әниләр көне уңаеннан быел беренче тапкыр калфаклар күргәзмәсе оештырылды. Бу эштә иллеләп эш күрсәтелде. Бу минем үземнең эшем. Күргәзмәдә кичкенә балалар, мәктәп укучылары, шулай ук өлкән яшьтәге апаларның да хезмәтләре бар. Менә бу чигелгән намазлыкка 45 ел. Күз нурларын түгеп, буыннан буынга күчеп килгән әниләр шөгыле бүген балаларга күчә. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. Шәһәрдәшебез Дилүзә Хәбиева Нишкәбил республика күләм конкурсының җиңүчесе булды. Матурлык үрнәк гаилә һәм ана булу бәхетен гәүдәләгән бу фестиваль Татарстанда 10 елдан артык оештырылып килә. Бәйге финалы кичә Казанда үтте. 12 әни арасыннан Дилүзә Хәбиева беренче урын алды. Шәһәрдәшебез җиңүдә гаиләсенең, хезмәттәшләренең, шәһәр коллективларының да өлеше зур икәнлеген ассызыклый. Финал номерын куйда аңа Болгар оркестры, Земляничка балалар эстрада театры ярдәм итә. Барыбыз да бергәләшеп, зур автобусга төйлешеп киттек без кичә Казанга. Мин инде иртәрәк бардым, чөнки анда безнең белән стилистлар, визажистлар эшләделәр. Ә менә алар инде барысы да бергәләшеп, егетләр, кызлар, менә балалар, бөтенесе дә менә соңгы минутка кадәрле минем белән киенмичә тордылар алар. Шул кадәрле менә ышанып минем беренче урын аласыма. Һәм әлбәттә инде шул кадәрле зур күп кеше синең җиңүеңә ышанса, барсы да була дип уйлыйм. Жюри әгъзаларын Дилүзә Хәбиева кой сөягы белән әсир иткән, тамашачылар залын ни өчен елаткан. Барса турында Нишкәбил фестивале җиңүчесе хәбәрчебезгә сөйләде. Татарстанның иң матур һәм талантлы әнисе белән әңгәмәне дүшәмбе көн безнең яңалыклар тапшырында сез һичшиксез карый алачаксыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Яңалыклар иҗат төркеме исеменнән барлык әниләрне без ихлас күңелдән бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Аларга әлбәттә инде җан тынычлыгы, гаиләләрнең иминлеге һәм сәламәтлек телибез. Исән-имин булыгыз, киләсе очрашуларга хәтле.